Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Сугыш һәм тыл ветераннарын хөрмәтли беләбезме? Шүпрәле районының Иске Шаймырза авылыннан махсус репортаж. Радио көне уңайыннан үткәрелгән түгәрәк өстәлләрдә нинди мәсьәләләр хәл ителде? Рәшид Вахапов фонды мәшһүр җырчы рухына ифтар мәҗлесе оештырды. Җиңү көненә багышланган бәйрәм чаралары башкаладан тыш республикабызның һәрбер шәһәрендә һәм районнарында үткәрелде. Биектауда узган парадтан хәбәрчеләребез язмасы. Бу җиңү җиңел бирелмәгән. 7 Советлар Союзы герое һәм 2 социалистик хезмәт героеның туган ягы булган Биектауда бөек җиңү парады ел саен зурлап оештырылып килә. Дөрес узган ел киң кулачлы үткәрә алмадылар. Аның каравы быел Биектау район үзәге хәтер һәм хөрмәт мәйданына әверелде. Безнең кадерле ветераннарыбыз, хөрмәтле Биектаулылар һәм районыбыз кунаклары. Мәйдан түрендә иң кадерле кунаклар, сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре һәм Советлар Союзы геройларының туганнары. За 1 месяц пришлось наверстать. Бәйрәмгә бер ай гына әзерләнсәк тә, барысы да ниятләгәнчә узды, өлгердек. Парадта күрсәтелгән техникалар барысы да чын түгел, аларны һәр оешма, алар 50-дән артык үзе ясады дип уртаклашты Биектау районының хәрби комиссары Александр Найденов. Много зрителей и участников парада. Я считаю, что парад удался. 9 каһарман портреты белән бизәлгән сәхнәдә бәйрәмнең рәсми өлеше тәмамлангач, мәйдан бер мәлгә сугыш башланган көнгә кайтты. Враг будет разбит, победа будет за нами. Шул арада җиңү таңы да атты. Нәкъ менә җиңү таңын якынайтучылар хөрмәтенә багышланган бәйрәм үткәрү бер яктан бурычыбыз булса, икенче яктан үсеп килүче буынга үрнәк тәрбия чарасы. Парад беренчедән көне дә бик матур булды, артистлар да бик әзерләнде, 52 техника үтте бит инде. Мөршидә Җиһан, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары, Биектау районыннан. Теманы Татарстанның төньяк көнбатышындагы Биектаудан көньяк көнбатышта урнашкан ерак Шүпрәле районыннан дәвам иттерәбез. Иске Шаймырза авылында җиңү көненә багышланган бәйрәм ничек үткәрелде? Хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның махсус репортажы. Сугышның беренче көннәреннән үк Иске Шаймырза һәм тагын тирә күрше 3 авылның ир-егетләре кызлары илне саклаучылар сафына баса. Яу кырына 902 кеше чыгып китә. Шуның 455-е туган җир туфрагын күрү бәхетенә ирешә алмый. Җирле үзидарә башлыгы, район вәкилләре искә алу чарасына килүчеләрне сәламләгәннән соң, мәйдан уртасына үз һөнәрләрен күрсәтергә балалар чыкты. Сугыш ветераннарын исән килеш күреп калучы соңгы буын балалар. Алар хәтерендә әле бүгенге истәлекле көндә матур бер хәтирә булып сакланачак. Туган җирләре өчен башларын салган батырларыбызны онытырга безнең хакыбыз юк. Безнең тере ветераннарыбызны күреп калу, аларның каһарманлыкларын, сугышта катнашып куйган батырлыкларын исләрендә калдырыр өчен елда митинг үткәрәбез. Аннан соң инде митингта алар үзләренең монтажлары белән чыгыш ясыйлар. Аннан соң инде венок куябыз. Менә ул безнең елда кертелгән, һәр елны кабатлана торган чара инде ул. Традиция безнең авылларда менә шушындай митинглар уза, бик җиңүгә багышланган
жыйылышлар уза. Анда инде үзебезнең ветераннарыбызны, тыйыл ветераннарын, сугыш ветераннарын һәр вакытны без хөрмәтләп, аларга бәйрәмнәр оештырабыз. Кызганычка каршы районыбызда инде 2 ветераныбыз гына, сугыш күргән ветераныбыз гына хәзер яши. Аның берсе менә Шаймырза авылында яши. Әнвәр абый Фахруддинов. Әнвәр Фәхретдиновка 97 яшь. Ул хәтер митингына 2нче ел үзе килә алмый. Шуңа да районда башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Айрат Җәләлев җитәкчелегендәге фронт иҗат агитбригадасы оештырылган. Җиңү көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Бәйрәм кәефе бүләк итүче агитбригада белән бергә Әнвәр абыйны Чүпрәле район хакимияте башлыгы Марат Гафаров котлады. Район җитәкчесенең сугыш, тыл һәм хезмәт ветераннарын шәхсән үзе котлавы Чүпрәле районында даими күренеш. Безнең районыбыздан сугышка барлыгы 14 мең кеше киткән һәм аларның монда яртысы әйләнеп кайтмаган. Менә 7 мең кеше сугыштан кайткан 7 мең кеше арасыннан бүген кызганычка каршы барлыгы 2 ветераныбыз яши. Мин инде менә бу җиңү көне уңаеннан, шундый матур изге бәйрәм көне уңаеннан барлык ветераннарыбызга, барлык тылда хезмәт иткән ветераннарга, сугышта катнашкан ветераннарыбызга исәнлек саулык теләйм һәм озак гомерләр. Әнвәр Фәхретдинов иске Шаймырзада туып үскән егет. 60 ел бергә яшәп, 5 бала тәрбияләп үстергән хәләл җефете Мөшфиха бакыйлыкка күчкән. Без бишә үстек, мин самый старший әтенең. Безне менә шундый эшкә өйрәтеп, шундый нитеп үстерде, кишелекле итеп үстерде. Мин әти аркасында менә аларның да кеше булды менә. Бүген Әнвәр абый улы Фәрит һәм киленнәре Сирина тәрбиясендә яши. Һәр вакыт безнең өстәл өстендә ям тора. Мин әтәлмим инде, менә шул гомер içinde без аның белән бер авыр сүзгә килешмәдек. Мин аяк басмаган җир калмаган дип сөйләп китә Әнвәр абый сугыш хатирәләрен һәм озакка сузмый, илебез халкы бер кайчанда сугыш афәтен күрмәсен дип тәмамлый. Әмма элек үзе сөйләгәннәр буенча ул үткән сугышчан юл район күләмендә билгеле, хәтердә. Хәтер мәңгелек һәйкәл. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Чүпрәле районыннан. Габдулла Тукай исемендәге аэропортта төрле бәйрәмнәргә багышлап флешмоблар үткәрелә. Җиңү көне уңаеннан оештырылган чараны хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов күреп кайтты. Галиәскәр Камал театры артистлары ветераннарны 9 май бәйрәме белән котларга дип флешмоб үткәрде. Әлеге флешмоб җиңү бәйрәменә багышланган. Хаманың аэропортта булуы да очраклы рәвештә генә түгел, бу уйланылган әйбер. Без каушадык. Үзең әйткәндә, чөнки сәхнәдә уйнау бер, ә инде тамашачы янына чыгып, алар белән бер булу, бу икенче төрле әйбер. Һәм без бик теләп катнаштык. Инде җитми дә калды, килеп әйтүчеләр бар. Тагын берне җырлагыз, тагын берне уйнагыз дип бик теләп катнаштык, уйнадык һәм киләчәктә дә яңа проектларда катнашырбыз дигән өметтә хәерле көннәр, хәерле тәүлек вакытлар теләп калабыз. Пассажирлар флешмоб турында белмәде, чөнки актерлар аэропорт хезмәткәрләре киемнәрендә иде. Миңа бик концерт бик ошады. Театр Камал бик әфәрин. Фронт җырлары пассажирлар күңелләрендә дә теләктәшлек уятты. Сугыш һәм тыл ветераннары хөрмәтенә рәхмәт булып яңгырады. Искәндәр Гыймалтдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Кирәк икән заманча һәм ретро җырлар, кирәк икән радиоспектакльләр, тыңлаучыга киң сайлау мөмкинлеге бар. Тарихта беренче тапкыр татар телле радиостанция җитәкчеләре милли радио үсеше, проблемалар һәм киләчәккә планнар турында түгәрәк сөйләгә утырып сөйләште. Тулырак хәбәрчебез әзерләгән видео язмада. Радионың кайда яңрауы мөһим түгел, милли радио өчен контент, ягъни эчтәлек мөһимрәк. Илшат Аминов сүзне әнә шуннан башлады. Хәзер инде менә радиостанциялар күбәйгәч, аларның һәрберсенең дә үз йөзе булырга тиеш. Менә ул йөзне хәзер табып, үз аудиториясын табып һәм алда көннәрдә цифровизация булган чакта, безгә цифрланган чакта безгә үз урынны табарга кирәк.
Соңгы елда милли радиолар саны артты. Һәр тыңлаучы күңеленә хуш килгән ешлыкка кушыла. Бүтін татар халқының музыкаль, әдәби байлығын халыққа жеткерген мөмкинлекләр күбәйде. Татарстан радиосы һәм Татарстан авазы интернет радиосы милли ядкәрләребезне яңрата. Алтын хитлар Болгар радиосы дулкыннарында, заманча җырлар татар радиосында. Шигърият яратучылар өчен Татарстанда Китап радиосы барлыкка килде. Алга таба радиода фәнни, популяр, әдәби, мәдәни һәм тарихи тапшырулар күләме арттырылачак дип бүлеште радионың баш мөхәррире Алмаз Миргаязов. Тәртип радиосы халыкка кире кайтты. Хәзер аны 93.1 FM яшьлегендә Казанда, 90.2 FM яшьлегендә Чаллыда тыңлап була. 7 май радио көнендә яңа йортлыда булдылар. Тәртип радиосы студиясына чарга радио тыңлаучыларны туры эфирдә сәламләргә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе килде. Безгә күбрәк кеше тормышының үрнәге кирәк. Ничек итеп гаиләнең кадерлеге, өзебезнең телебез, җиребез. Милли радио эшчәнлегендә тагын бер проблема – кадрлар мәсьәләсе. Кызганычка каршы, төпле иттереп, зур күләмле, фикерле тапшырулар эшләүче кешеләрне табу авыр. Баралар юк димим мен, яшьләр арасында җитәрлек, ләкин аларны табу бигрәк тә безнең хезмәт хакларына җәлеп иткән әлбәттә авыррак. Алга таба интернет һәм цифр мәйданчыкларында урнашу өчен бердәм милли радиоплеер булдыру максаты тора. Бу исә милли радио тыңлаучылар санын тагын да арттырачак. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам иттерәбез. Татарстан журналистлар берлегендә татар теленә мәгълүмати киңлектә радио тапшырулар тенденциясе һәм үсеш перспективалары темасына түгәрәк өстәл узды. Радио журналистлар фикерләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштырыр. Түгәрәк өстәл ялкынлы фикерләрдән гөрләп торды. Татар телле мәгълүмати киңлектә радио тапшырулар тенденциясе һәм үсеш перспективалары дип бүтәдә фәнни аталса да, чыгыш ясаучылар теориягә кагылмады. Безнең күптәнге теләк иде, үзебезнең элекке шәкертләребезне радиода эшләүче һәм инде гомумән радио белән шөгыльләнүче журналистларны, алып баручыларны, редакторларны җыеп фикер алышу. Түгәрәк өстәл барышында радио сөйләме кимчелекләренең килеп чыгу сәбәпләре, бигрәк тә аны бетерү өчен башкарырга тиешле гамәлләр ачыкланды. Бу җәһәттән Татарстан радиосының тәҗрибәсе зур. Ул тәҗрибә белән Тәүфыйк Сагитов, Нәсим Акмал уртаклашты. Кешене җәмәгать бер генә бер кызыксындыра. Ул фикер. Теге менә мин һәр узак еллар радиода эшләгән кеше буларак моны тәгаен әйтәм сезгә, һич тә икеләнмичә. Фәкать кызыклы фикер генә кешене кызыксындыра. Татар телле радиоларга күзәтүләре белән яшь галим, радио алып баручы Раил Садри да чыгыш ясады. Безнең менә шушылай зурлап җыелганыбыз юк иде. Без төрле радиоларда эшләсәк тә бер-беребезне кызганыч белмибез. Алга таба да менә татар телле радиостанцияләренең белгеле бер ассоциациясеме, журналистлар берлеге каршында яки ниндидер бер берлек буларакмы татар радиостанцияләрендә эшләүчеләрнең шундый кирәк икән безгә бер орган. Шундый нәтиҗәгә килдем. Аннан соң нәтиҗәле эшләребез күп икән, күрсәтер эшләребез дә, сөйләр эшләребез дә күп икән. Түгәрәк өстәл кысаларында радиожурналистлар эшчәнлегендә заманча технологияләр һәм форматлар куллану, аудитория белән эшләүне алга таба камилләштерүгә кагылышлы тәҗрибәләре белән дә уртаклашучылар булды. Син радиостанцияда эшлисең икән, әлеге мәгълүматны, әлеге контентны тулыландырырга тиеш, нәкъ шушы заман таләп иткән форматлар белән. Видео формат, мультимедиа форматы, подкастлар, интернет, төрле кушымталар ярдәмендә. Бары тик монда хезмәтне күләме арта, тапшыру каналлары арта, төп үзәк булып кала барыбер радио. Бүгінгі көндә біз менә шушы пандемия чорында онлайн концертлар эшли башладык. Безнең бик популярлашып китте әлеге концертларыбыз. Шулай ук безнең 1 мартта тест режимында эшли башлады күңел телевидениесе. Бу инде радионың үзенең телевидениесе да булсын дигән тәкъдим кертте безгә җитәкчеләребез һәм бүгенге көндә ул тест режимында эшли. 90-нчы еллардан соң дәүләтнеке булмаган радио буларак иң беренче Курай радиосы ачылды. Аннан яхшы кәеф бездән башлана дип Татар радиосы барлыкка килде. Әлбәттә, коммерцияны да онытырга кирәкми. Чөнки без шушы коммерцияга юнәлеп, әлбәттә телне онытмыйбыз. Сүздә юк. Телне инде без иң беренче чиратта үлге итеп куябыз. Ләкин бит барыбер һәрберебезнең дә төп максаты ул акча эшләү.
Монда яшерен батырын түгел. Ул нинди генә син милләтпәрвәр булсаң да, әгәр дә синең ул эшеңдә акча түләнмәй икән, син ул эшеңне яратмаячаксың да, һәм анда бармыйсың да. Энтузиазм белән эшләп була күпмедер вакыт, ләкин ул сүнә һәр вакытта. Анда кызыксындыру чарасы булырга тиеш. Очрашу ахырында Зөлфәт Зиннуров иртәгә кайсы радиога эшкә барасын белеп булмый, шуңа бер радионы да тәнкыйтьләмәгез, ягъни кыйга төкермә, суны эчәрсең дигәндәй фикер әйтеп куйды. Бу сүзләрдә хаклык бар. Радиожурналистлар бер радиодан икенчесенә күчә. Бүген Тәртип радиосының баш мөхәррире булып эшләүче Ризалә Исмәгыйлова заманында Татар радиосында эшләде. Бик күп файдалы мәгълүмат алдым мин үзем өчен, чөнки монда минем остазым, укытучым Васил абый беренче дәреме аларның авызыннан чыккан һәрбер сүзне дөрес итеп кабул итәргә һәм үтәргә кирәк икәнен аңлап укыган кешеләр. Инде без шуңа күрә бик зур рәхмәт, тәнкыйть якларында кабул итәбез, конфет якларында кабул итәбез. Бергә үзебезнең бер халыкка хезмәт иткәнне аңлап, матур итеп эшләргә ясын. Дөресен генә әйткәндә, Казанда бер генә югары уку йортында да радиожурналистлар әзерләнми. Беренчедән, без университетта универсаль журналистлар әзерләргә тырышабыз инде. Теләсә кайсы мәгълүмат чарасында эшли ала торган. Шуңа күрә бүген республикада дистәләрчә татар телле радио үзәкләре бар. Радио редакцияләре һәм аларның күбесендә инде күпчелекне дип әйтим, һәм төп көчне безнең университетны тәмамлаган, безнең журналистика бүлеген тәмамлаган кешеләр тәшкил итә. Һәр радионың үз кыйбласы бар, әмма шишәсе мәсьәләләр уртак. Барлык радио җитәкчеләренең чыгышларын тыңлап утырам. Тегесе дә дөрес сөйли, монысы да дөрес сөйли. Каршыда утыручым да дөрес сөйли. Карам әйтәм, булар барсы да дөрес сөйлиләр бит. Ә менә шушында алтын урталыкны табырга тырышып карыйм. Менә шушыларның барсын да тыңлаганнан соң, һәм без барыбыз да бер эшне эшлибез. Дөрес юнәлештә икәнбез. Радиоларның исемнәре төрле булса да, аларның эшләү ысуллары бер төсле икән дигән фикергә килдем. Түгәрәк өстәл барышында радиожурналистлар бу төр гамәле сөйләшүләрне сүз белән генә түгел, гамәл белән беркетергә дигән карарга килде. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Ә хәзер көндәлек матбугатка күзәтү белән мин Назим Сәфәров. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бәйрәм араларында да эшләүдән туктамаган татар матбугатындагы язмалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бөек җиңүнең 76 еллыгын бер генә матбугат чарасы да читләтеп үтмәде билгеле. Ватаным Татарстан газетасы да үзенең тышлыгына 96 яшьлек сугыш ветераны Әнвәр абый Низамов турында бик җылы, күңелгә тия торган язма урнаштырган. Шушы яшендә дә бакчасында үзенә кирәкле җиләк-җимеш, яшелчә үстереп гомер итүче авыл бабаена журналист сорауларын төрлесен биргән. Сугыштан исән-сау кайткач, безнең илкен өчен ут тотканыбызга ышанмаучылар да бар. Чын-чынлап сугышкан кеше яуда ятып кала ул диләр, дип рәнҗегән ветеран. Сугыш içinde girip de исән кайткан, язмышы шулай, гомере буе балалар укыткан Әнвәр абый озын гомерле булуының сирендә бүлешкән. Ризык сайланып тормыйм, арак эчмим, тәмәке тартмыйм, зарланырга яратмыйм, гел матурлыкны гына күрәм. Менә шул зарланмаска кирәк икән. Яшьләр начар дип тә, безнеңчә яшәмиләр дип тә зарланмыйк. Идел яшьләр журналының май санын укыган кешеләр дә зарланмас дип уйлыйм. Чөнки фикерле, талантлы яшьләребез шөкер бихисап. Шундыйларның берсе якташыбыз Иван Хафизов Казанда һәм Россиянең башка төбәкләрендә сакланып калган тәрәзә йөзлекләрен фотога төшеп кенә калмыйча, аларны саклау, торгызу һәм мәңгеләштерү өчен китаплар чыгара, лекциялар оештыра, сувенирлар эшли. Гомумән, яшьләрнең дөньяга карашын, күңел байлыгын, аларның гамәлләре, иҗатлары ачып бирә Идел журналы. Сокланып, онытылып укыйсың ул язмаларны. Безнең Мирас журналының май саны да исеменә туры килерлек итеп тупланган. Шундыйлардан халык язучысы Рабит Батулланың күз буучы, татар иллюзионисты Хаймушинский турындагы язмасы кызыклы да, мәгълүматлы да. Чөнки Рабит абый заманынданың белән авыллар буйлап гастрольләргә йөргән икән бит. Бик күп тормыш сабаклары алган булачак халык язучысы Хаябыйсыннан мен бу язманы бер тында йотылып укыдым. Киек кызлар, агыла да булы тагыла, юксындырсаң нишләрем кебек популяр җырларның ки авторы Марс Макаровның бай иҗаты һәм тормыш юлы турындагы язмада шундыйлардан. Татар кешесе нинди булырга тиеш дигән сорауга җавапны безнең Мирас журналы язмадан язмага күчереп биргән. Матбугатны кызык табу өчен генә түгел, гыйлем һәм гыйбрәтләр алу өчен дә укысак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.
Milli vokal konцерт сәнгатенә нигез салучыларның берсе Рәшит Вахаповның исемен мәңгеләштерүдә Вахапов фонды тарафыннан даими эш алып барыла. Тууына 113 ел тулган көннәрдә тамашачыларга умырзая җыентыгы тәкъдим ителде. Шулай ук Вахапов фонды хезмәткәрләре һәм фестиваль лауреатлары Рәшит Вахаповның каберен зиярат кылды. Легендар җырчының якты хатирәсенә багышлап үткәрелгән ифтар мәҗлесендә безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Рәшит Вахапов Нижгар өлкәсе Актук авылының 3-нче мәчет имамы Вахап Мулла малае. Дини һәм дөньяви белемне ул әтисе мәктәбендә ала. Танылган җырчы булганчы аңа таныш түгел дөнья ачысын күп татырга туры килә. Шушындый зур шәхесләребезне оныттырмыйча иң мөһиме. Искә алучылар булганда бу әлбәттә инде бу бик күркәм гадәт дип әйтер идем мин. Бик күркәм күренеш. Рәшит Вахапов илебезгә сугыш афәте килгәч тә концерт төркеме белән Татарстан буйлап гастрольләргә чыккан каһарман җырчы. Дошманны ул җыры, моңы белән җиңә. Илһам ага Шакировның һәр вакыт кабатлый торган бер фикере бар иде. Ул әйтә, татар халкы ни өчен сакланып калган? Иң авыр, иң фаҗигале чорларда да татар халкының ислам дине, мәгърифәт һәм татар җыры, татар моңы саклап калды дип әйткән иде. Менә шушы әгәр дә без татар моңы, татар халкын саклап калды дип әйтәбез икән, монда инде без иң беренче чиратта Рәшит Вахаповны да искә алырга тиешбез. Искә алуның төрле формалары бар. Соңгы елларда Вакап фонды Рәшит Вахаповка багышлап бик зур конференциялар үткәрде, диспутлар үткәрде, концертлар куйды, фестивальләр үткәрде, конкурслар үткәрде. Булар һәммәсе әйбәт, әмма ләкин менә монысы бүгенгесе үзгә бөтенләй башка төрле искә алу. Менә әйттек бит, ислам дине татар халкын саклап калган дип. Ислам дине белән җыр, димәк, һәр вакыт бергә булган. Әгәр дә игътибар белән тыңласаң, ул азан әйтү үзе үк, Коръән уку үзе үк музыка, үзе үк моң бит. Ул аны булай гына әйтмиләр, аны моң белән бергә төреп бирәләр. Шуңа күрә ул халыкның күңеленә, кешенең күңеленә тизрәк барып җитә, тирәнрәк үтеп керә. Ифтар мәҗлесен моңга төрелгән дога белән Камил хәзрәт Бикчәнтәев башлап җибәрде. Рәшит Вахапов рухына кылган дугалардан тыш мөнәҗәтләр әйтелде, Вахапов фестивале лауреатлары чыгыш ясады. Безнең өчен май айы бик кадерле ай, Рәшит Вахап фестивале өчен. Чөнки бу май аенда 10 майда безнең бөек җырчыбыз туган, бик зур бәйрәм. Без майның 15-ләрендә, 16-ларында, 17-ләрендә Гел Вахапов фестиваленең гала концертын үткәрәбез. Яшь башкаручыларны халыкка чыгарабыз. Һәм алар безнең өчен бик зур бәйрәм. Быел менә Ходай насыйп итте, Аллага шөкер, бу бәйрәмнәр безнең татарлар өчен, мөселманнар өчен бик тә газиз, бик тә кадерле айга, Рамазан аена туры килде. Һәм без бүген менә бу матур залда үзебезнең Вахапов фестиваленең кайгыртучылар советы утырышы үткәрәбез, аны киңәйтелгән утырышы, һәм аны әлбәттә без ифтар формасында үткәрәбез. Чөнки бу Рамазан аенда җыелып сөйләшү, аралашу, ифтар артында ул безнең күңелләребезне чистарта әлбәттә. Ул безне бер-беребезгә якынайта, бердәмлегебезне, дуслыгыбызны арттыра. Ифтар мәҗлесе барышында әдәбият сәнгать әһелләре, журналистлар, җәмәгать эшлеклеләренә сүз бирелде. Ул бер кешенең Вахаповның аты әбездән булган бөтен үзебезнең татар мәдәниятын берләштереп торган үзәккә әйләнде. Әлеге ифтар җырчының рухына дога булып ирешсен, оештыручыларга рәхмәттән башка сүз юк дип амин итте кунаклар. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.